Ну, Динар нет, не идет. Кояш яктысы. Булырмын. А, кояш яктысы булырмын. Яңадан куй гөлләреңне. Нанай, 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 нанай. Кояш яктысы булырмын. Яңадан куй гөлләреңне. Нанай, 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 нанай. Каян тапкан матур. Каян тапкан шул җырны? Ул Артур әллә нинди җырларны Син чүп таба. Артур, җибәреп ят әле әзрәк шунда вакытың булганда. Ә, вакытым булганда безгә шундый җырлар җибәр әле, мы этот. Си, ә, сине сагынып, сине сагынып барыбер киләсен белмәдең. Сүзләрен язып ята шим. Караоке. Караоке. Караоке тайм. Сине сагынып барыбер киләсен белмәдеңме? Привет, Вильна, җырлат, пожалуйста. Ну, в смысле җырлат? Җырлый да инде. Походу думают, что мин сине җырлатмыйм. Кичә Рәмзия апа да, "Нигә җырлатмыйсың Вилданны?" дишә. Нинди Не, әйттем бит. А, Нигә җырлатмыйсың дишә. аның икенче кешеләре күп әле әйтергә. Балда балда дим. Мама, папа хәлләр ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Илдуска борылыгыз ди. Артур әйтә, Илдуска борылыгыз ди. Җырларга. Давленга. Маленький вильданчик. Прямойда йырлат. А, прямойда йырлат. Йырлайм. Ул бүген не в духе. Бүген настроение юк. Настроение юган бүген. Нет, ну, блин, выспались наконец-то, да? Я не выспалась. Как, блин, не выспалась? 12-дә яттык та 12-дә тордык. Что-то мин йокы килә тагын. Булырмын яңадан куй гөлләреңне, сине сагынып барыбер киләсен белмәдеңме? Нижнекамский, исәннәрмесез, сәламнәр барыгызга да. Ниһаять, Татарстан яклары да подключаться итә башлады. У тебя парик? Да. Парик. Люблю парики. О, дорогая дигән берәү. Привет, Гульназ, хорошо выглядите. Да? Не знаю. Я бы не сказала. Я вот вчера хорошо выглядела. Сине сагынып барыбер. Финикның тәгәрмәче үзе бер 100 мең торадыр. Уф, кыйбат, кыйбат, ужас. Дорогая машина в обслуживании. Что там с колесом? Нормально инде уже разобрались. Иртәнге 6-га тиклем колесо эзләп йөрде Вилдан үзенең другы белән, Рим белән. Бывает. Була торган хәл. Оф, я там как переживала. Блин, вообще паникага бирелә торган кеше. Что-нибудь шундыйрак әйбер булса, мин сразу бигрәк матурсыз, рәхмәт. Передай привет Динару. Передаю привет Динару. Всегда красивая, спасибо. Кайда китеп барагыз? Хәзер бер әйбер алабыз да Вилданга, потом поедем дома смотреть. Ха, бер ярты алабыз. А, бер ярты алабыз. Тәүбә, тәүбә. Кая барарсыз? Киттем, Яңа йолдыз выступила отлично, очень понравилось. Рәхмәт бик зур. Гөлназ апа, синең аллергия есть, да, на кошек больше покупать не будете? Есть, да, нет, не будем больше. Кирәкми. Если только үзебезнең өй белән тора башлагач. Точно квартирада түгел. Кто по нации? Татара, башкирка. Берәү үзбечка дип. Үзбәкләр матур ул әм. А, Джамал какой красавчик. А, Джамал, Джамал. Түркмисез. Туркмен, что ли? Только Только из-за тебя туда ходила. Яңа Йолдыз отлично выступила. Спасибо огромное. Беренче номердан соң чыгып киттегезме? И кайдан аласыз? Уфаданмы? Юк, Татарстаннан. Алмый. Кояш яктысы булырмын, яңадан куй гөлләреңне, сине сагынып барыбер киләсен белмәдеңме? Она турка дигән берәү. Как семейная жизнь? Әллә нормально? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Күгәрченнәр кебек, әле беребез очып чыгып китә, әле икенчебез. Что за шутка за 50? А когда свадьба? Когда-нибудь. Не знаю, еще не решили, не определились с датой. Әле кем белә бит әле, тормышка белеп булмый. Сейчас вот запланируем, и опять пандемия все перезакроет. Поэтому пока не знаем. У нас потому что очень много гостей будет. Хәзер замужем хочу жениться. Жениться хочешь, да? Замужем шул. Кызганычка каршымы, бәхеткә каршымы. Мне так нравится, что ты не красишься. Естественная красота. Бик матур. Рәхмәт. Әйттем бит. Как жизнь? Аллага шөкер, отлично. Нам нравится такая жизнь. Как жизнь протекает? Яңа елга готовитесь? Вообще никак не готовим. А как Как готовиться? надо готовиться, Дарья? Ну, елку поставили, Дальше. Гирлянды повесили. Что еще-то делать? Бер көн новогодний настроение булды. Ну, Песни послушали. А мне как будто, ну, яңа ел беткән кебек. Очень красиво. У тебя хороший голос, спасибо. В смысле, ты сейчас тегендә карап әйттең? Ты офигел? Jingle bell. Видимо, из-за того, что вот события все прошли, и в Уфу съездили, поработали, обратно приехали, такое чувство, как будто все уже вот сегодня 2-3 января. Где зарплата, да? Зарплату где? Гони. Вильдан шулай похудел, вот сила воли, молодец. Да. Это все НЛ. Худеет или худеет? Детокс Привет из Драйв Эффект, как ты? Ташкента. Гульнас решил волосы отрастить. Да. Эх. Аэродинамика ничек Уфа 2 кайта шулай искә төшми тора. Без до концерта еще успели приехать. Да. Без Яркейда, да? Вчера. Мы были в Яркеево, Верхнеяркеево. Во сколько? В 4. В 4 в Яркеево, да. В 7 тут концерт начинался. В 18:30 концерт начинался. Без 18:30 уже Казанда идек. Замуж за ингуш выйдешь? Я уже за башкир вышла. Ты красивая. Ты На красивая, На малая. татарку даже не похожа, дигәнче. Да ты щ- Вообще-то татарлар матурлар. Әтиеңә рәхмәт әйт. Вот Башкортостан татарлары, Рәхмәт они әти. красивые. Мине настроение юк, не могу. Гөлназ, Ленар, мин туган көнебезгә килсен, Урзайга Гөлназ. Ага. Кайчан тагын җырлар чыга, побольше бы таких, как Уйнама. Вы серьезно? Туда и туда. И туда, и сюда работаю. Сейчас выйдет скоро песня Әнкәй ни хәлдә икән. Алло. Аэродинамика өчен димен. Ә! Оф. Ты занималась с парнем? Ты занималась под чем? Как дела? Что делаешь? Хорошо, едем куда-то. Башкир не стена, отодвинем дигәнче. Рәхәт яшибез. Әйтмә. Эй, ты не стена. Как Вилли. Отлично, яшәп ята. Вилданның әче җырына подсела дигәннәр. Уйнама. Тухватуллин же сначала записывал. Ну, мы же побольше заплатили. Поэтому, видимо, забрали. Тут, Тут, короче, как договоришься уж там. акчасы беткәндер әзрәк. Привет, Новый год где и как хотите отмечать? Мы еще не решили. В семейном кругу. А круг у нас маленький. Да, Два семейный. человека. Ты да я там, мы с тобой. Сколько стоит, Плохо романтично. сколько стоит реклама в твоем блоке? Асаева админ. Аля, я даже, Админ фамилии пишет. я даже не знаю, сколько стоит. Безнең администратор бар. Я просто җибәрәләр дә, мин там шуны куям да, Вильдан уже в курсе, короче. Сколько? Даже не знаю. Это от статистики. От плавает. статистики, да, зависит. Статистика всегда плавает. То 8 миллионга барып җитә, то 16 миллионга, то вообще 3-кә төшә. То башкир, который за рулем сидит. Что пристал? Че докопался? Минем башкортыма. Он сидит инде кем белсен тагын. Действительно сладкая парочка күз Рәхмәт, зур Чакмагыш сәлам. Спойте, пожалуйста. Кайчан баланы табасың? Дүшәмбе көнне. Сериалы нинди смотрите? Не, не смотрим. Он будет посуду мыть дигән теге. Ингуш. Сине. Менә, Эштә таптылар. да таптылар сине. Мы с тобой будем жить да поживать, а Виль будет посуду мыть, да? Рәхмәт. Когда будет Вилли концерт Алексеевский район приезжать, концерт-тур? Можно набор слов не писать? Тур по Алексеевскому району. Сон ты. Туймазы сәлам. Ой, үлтердең дүшәмбе. Ой, Язгулька, привет. Камила, привет. Вил белән дуэт эшләмисезме? Юк, эшләргә уйда бар инде ул, конечно. Но не знаем, когда и какая песня будет еще. Җырлар юк, нормальный җыр юк вообще. 100% әйтәм җыр юк. Уй гөлләреңне сине сагынып барыбер киләсең белмәдеңме? Маска кая штраф була тотып алсалар. Машина эчендә дә Оказывается, машина эчендә дә маска кирәк. Понимаешь, в чем тут? Кто сказал? В смысле, кто сказал? В Казани концерт будете ставить? Да, Алла бирсә. Будем. Когда откроют уже наконец. Или процент Когда какой уже будет. тут Татнефть-арену откроют. Когда уж Татнефть-арену откроют? Шутка, не шутка. Уйнама бер һүҙ һүҙен аңламайым. Уйнама. Ну, татарча рәт бит. уен. Ә, шуңа татарча бит ул. Маску увлажняющую нужно. Күңелгә кергән кирәк җырлар юк хәзер такмак җырлар гына. Әй шул. Где ты, в каком городе, как подъехать, цветы какие любишь? 101 розу можно мне? Имя куйырым. Уфада кайчан концертлар Гөлназ? Әле генә түгел әле. Уфада да ябалар бит. Минем Уфада 14 ноябрь концерт булырга тиеш иде молодежкада. Разница татар и башкир. Нет никакой разницы. Бөтенебез дә бер халык. Пиадрон эчәсезме? Конечно. Мин иногда дүртешләрне ибәрәм. Биадронны. Вилгә төртелде розалар дигән. Юк. Кирәк. Менә бит проехал. Җырлар җибәрдем әтигә, менә шундыйрак җырлар тыңлагыз син. Сине җибәргән улым. Кайда җибәргән? Кая җибәрдең, Артур? Әтигә дип куя. WhatsApp. WhatsAppка, наверное. Шундый җырлар тыңлагыз ди. Губы, да, немножечко надуло. Ну, что-то әзрәк булган әле. Надо немножечко. Вам еще долго ехать? Нет, мы уже все приехали. В смысле, мы же еще, мы сегодня целый день ездим в Томск. Ну, да, это... А это ты мне можешь колу взять мак... из мака? Почему из Мака? Почему? Можешь не из мака? Возьми со льдом, пожалуйста. Что-то кол... кол сейчас килеп. В Мак заезжать в круг говорит? Ну да, он сюда был. А ты что, сейчас отсюда берешь? WhatsApp җибәр, ага. Мактыкы тәмлерәк. Шул шул. Ниндидер үзенчәлекле вкус. Можешь мобильный номер проликтовать? Язырга өйрән башта. Вот. Аласың да колу. Хәзер карам беренче номерны. Харе, Ну что? возьми вот 100 рублей. Что ты 1000 рублей взял? Буду делить. Торт яратасызмы? Ну когда как? Мин вообще ит яратам так-то. Кояш яктысы булырмын. Яңадан куй гөлле. Ой, гафу итегез. Синең күңелне сагынып. Шундый хәлләр. Ярый, дуслар, мин чыгып китим инде, әме. Еще раз зайду. Сегодня у меня день прямого эфира. Всем огромное спасибо.